3 февраль көнне Зәйдә такси машинасын йөртүчене талау очрагы теркәлгән. Зыян күрүчедән иртәнге сәгать 4-ләр тирәсендә район эчке эшләр бүлегенең дежурчысына шалтырату килә. Ул биргән мәгълүматларгә караганда, бер ир-ат такси машинасының артка утыргычына утырып, машина йөртүчедән пычак белән янап акча таләп итә. Зыян күрүче тиз арада машинадан чыгып, Ленин урамының 21-23 йортлар тирәсенә качуы турында хәбәр итә. В ходе оперативно-розыскных мероприятий был задержан житель, 35-летний житель нашего города. Тиз арада килеп җиткән полиция хезмәткәрләре җинаятьчене кайнар эз буенча кулга алалар. Хәзерге вакытта ул тоткарлана, әлеге мәддә нигезендә аңа 10 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Лицо, совершившее данное преступление, задержано. В отношении него избрана мера пресечения в виде заключения под стражу. Ведется предварительное расследование. Аделя Брыханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.